Хәлләр сорашып, хәерле иртәләр теләп, көн сайын көн алмаштырып яшибез. Бүген дә шундый вакыт җитте. Тапшыруны башлап, бүгенге беренче ике сәламне без Пенза өлкәсе Кузнецк шәһәренә юллыйбыз. Ни өчен ике дип сорасагыз, бер көндә бары берничә минут аралык белән туган лачындай ике батыр, ике күркәм ир-ат, Кидряевлар, Рамил һәм Камил бүген үзләренең туган көннәрен каршылый. Беренчеләрдән булып, Рамилне аерым иттереп яраткан хатыны Зөләйха, балалары Галия, Адил һәм Альмирочка котлыйлар. Ихлас никах күкләрдә укыла дип тикмә генә әйтмиләр. Тормыш мине төрле сынаулар аша үткәрде. Бер күтәрде, бер яңадан төртеп җыгытты. Ләкин шушы сынауларның татлы ләззәте буларак, сыңыннан бер Аллам миңа яраткан ирем белән танышуны бүләк итте. Бер күрүдән үк Рамилнең йомшак күңелле, әйтерсең, бу дөньяның начар төсләренә манчылмаган, гомердә кирләнмәгән һәм усаллыкны белми торган фәрештә сыман тоелды ул. Шушы мизгелләрдә үк ул үзенең бик җитди һәм шул ук вакытта минем балаларыма да таянырдай кеше булачагын аңлатты. Никахлашып яши башладык. Тормышыбызның яме булып кызыбыз Альмирочкабыз туды. Бүгенге көндә бер генә мизгелгә дә мин үз сайлавыма үкенгәнем юк. Киресенчә, тормышыма мең рәхмәтле булып, яраткан иремне хөрмәтләп, сөю һәм мәхәббәттә гомер кичерәм. Балаларыбыз да сөенеп туя алмый. Аның белән һәр чак гел уртак тел табып, матур аралашып яшиләр. Кадерлем, минем тормышымны серле әкияттә иткәнең өчен зур рәхмәт сиңа. Киләчәктә дә, исәнлектә, саулыкта балаларыбызның бәхетенә куанып яшик. Мин очраттым синең бушка түгел, мин очраттым ярты җанымны, һәр чак сиңа гына тарта күңел, сиңа бүләк итәм назымны. Яратам дип әйтер өчен сүзләр көн дә табам сиңа, кадерлем. Әле ярый, язмышымда син бар, мин яратам сине, бәгырем. Бүген менә синең туган көнең, котлый мин дә, котлый балалар. Алар да бит үз чиратларыннан сиңа бәхет теләп калалар. Бәхет янда, ерак эзләмә син. Бәхетең синең тулы гаиләңдә. Синнән дә юк кадерлерәк кеше, шушы матур, бик зур галәмдә. Кадерле Рамил, тормыш иптәшегез Зөләйха, балаларыгыз Галия, Адил һәм Альмирочка сезне чын күңелдән котлап, бары шатлыклы мизгелләр телиләр. Шул сәбәпле бәйрәмегезне матурлап, күркәм җыр юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Мөдәррис, синме ул? Әйе. Берәүгә берәү яр була, пар була алмый. Яратышкан ярлары була, бер жан була алмый, бер жан була алмый. Ике алма, ике гел, ике акышымны бәл, ике айрылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине җаным, ярат. Кирәк түгел мин мусаен яратам дип әйтүең, мөһим яратуың белән мине хөрмәт итүең, мине хөрмәт итүең. Ике алма, ике гел,
İki akışımla bel, iki ayrılmaz kanat. Meni seni yaratam, yarat meni canım, yarat. Yastağan adımlarında mena münəsəbətin. Şin yaratığın bilgisiz sınalğan məxəbətin, sınalğan məxəbətin. İki olma iki gel, iki akışımla bel, iki ayrılmaz kanat. Meni seni yaratam, yarat meni canım, yarat. İki olma iki gel, iki akışımla bel, iki ayrılmaz kanat. Meni seni yaratam, yarat meni canım, yarat. Yarat meni canım, yarat. Şimdi de bulaşık. Обязательно. Чираттагы сәләмебез берсе уттай, икенчесе судай булган игезәк абый энегә, Рамил һәм Камил Кидряевларга юллана. Бу юлы икесен бергә хатыннары Зөләйха һәм Динара, балалары Галия, Адил, Альмирочка, Рустам һәм Самир котлыйлар. Күп балалы гаиләдә бер артлы кызлар туа. Шуңа күрә әти-әниләре бик нык ул тууын телиләр. Дугаларын күрәсең Аллаһы Тәгалә якын кабул итә һәм ике ул бердән бирә аларга. Икесе дә алар бик нык тыштан охшаш булсалар да, холыклары эчки яклары белән аерылып торалар. Берсе кызы булса, икенчесе киресенчә бассын. Тик шулай да, аларның икесенең дә гаиләләре төгәл, эшләре Аллага шөкер тауга бара. Балалары исән имин, туганнары аларны нык хөрмәт итеп яраталар, ә инде дусларына килгәндә, аларның санап бетергесез якын кешеләре бар. Бер сүз белән әйткәндә, бүгенге туган көннәрендә беренче рәхмәтебезне аларның әти-әнисенә җиткерер идек. Шундый матур, тәртипле, итагатьле балалар безгә үстереп биргәннәре өчен. Киләчәктә алар һәрчак янәшә булып, аралашып, матур гомер итсеннәр иде. Рамил белән Камил бик нык туганлык җебе белән бәйләнгәннәр. Берсенең кәефе төшенке булса, икенчесе аны сиземләп, шулай ук моңсу тора. Шуның өчен ихластан телибез гел шатланып, сөенеп, бу дөньядан ләззәт һәм тәм татып яшәргә. Ә безгә килгәндә, без һәрчак янәшә булырбыз. Сезне яратып, эшләргә көч өстәп торырбыз. Икегез дә алмадайсыз, сыкланырлык егетләр. Берең уттай, берең судай, телибез зур бәхетләр. Икегезгә уртак бәйрәм, уртак табын, туганнар. Бу дөньяга икәү бергә сез бит килгән булганнар. Берең әнкәй сыман диләр, икенчегез әткәйдәй. Берегез кояш, икенчең ай, ике төрле дигәндәй. Котлап туган көннәр белән сезгә телибез бәхет. Кирәк түгел сезнең сыман ир атларга ул тәхет. Котлы булсын, матур узсын сезнең күркәм бәйрәмнәр. Кабул итеп алыгыз сез бездән теләк бәйләмнәр. Кадерле Рамил һәм Камил, бар теләкләре чынга ашып, бу тормышта бәхет татып яшәгез. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Subhanallah, tuz dimesin, bişitte ikim allay, ettisine, ennisine, birsi kıyaş, birsi ay, ettisine, ennisine,
aşık bulur bu iki malay. Bir bişikte iki sabay, birisi kıyaş birisi ay. İl bugünde iki aşık bulur bu iki malay. Bir bişikte iki sabay, birisi kıyaş birisi ay. Şadlar bulup tuda bir yolda iki malay. Turmuş kugende balkagan, birisi kıyaş birisi ay. Turmuş kugende balkagan, birisi kıyaş. Birgeler Yıkılaşın bulur bu iki malay. Bir bişikte iki sabay, birisi kıyaş birisi ay. Bugünde yıkılaşın bulur bu iki malay. Bir bişikte iki sabay, birisi kıyaş birisi ay. Nail abi zırh kaya Nail abi sinde şakırılar. Uzaşıp yımğan arada üstü bu iki malay. Birisi matur, birisi batır, birisi kıyaş, birisi vay. Birisi matur, birisi batır, birisi kıyaş, birisi vay. Yılaşın bulur bu iki malay. Bir işede iki sabay, birisi kıyaş birisi ay. Bugünde yılaşın bulur bu iki malay. Bir işede iki sabay, birisi kıyaş birisi ay. Bugünde yılaşın bulur bu iki malay. Bir işede iki sabay, birisi kıyaş birisi ay. Bir işede iki sabay, birisi kıyaş birisi ay. Birisi kıyaş birisi ay.